Хайырлы иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. Лагерьләрдә, мәктәпләрдә балаларның җәйге ялы ничек оештырыла? Иминлекне тәэмин итү чаралары ничек үтәлә? Түләүсез һәм ташламалы юлламалардан кемнәр файдалана? Яңартылган лагерь киңлекләрендә төрле телләрдә балаларның шат авазлары яңгырый. Биредә ял итүче иң нәни балалар да төгәл кагыйдәләргә өйрәтелгән. Һәр халыкның рухи мирасын хөрмәтлиләр, саклыйлар. Бу Идел буе федераль округында беренче этно-мәдәни балалар лагере. Бер корпуста милли ризыклар әзерләргә өйрәтсәләр, икенчесендә чигү бәйләү, башка һөнәр серләрен үзләштерәләр. Мирас балалар сәламәтләндерү лагере 2 еллык капиталь ремонттан соң балаларны кабул итте. Бу ял итү базасына түгел, ә төрле яклап үсү, тәҗрибә алмашу урынында. Лагерда барлык уңайлыклар, ашхана, медицина пункты, клуб, сәхнә бар. Балаларны беренче булып Татарстан президенты котлады. Сезне чын күңелдән бүгенге балалар саклау бәйрәме белән котлыйбыз. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, яхшы яллар булсын, менә ялларыгыз матур булсын. Сезнең өчен бөтен шартлар монда тудырылган. Лагерда бер сменада 144 бала ял итә. Балалар лагерьларын сәләтләндерү республика программасы буенча Татарстанда 24 объект тәртипкә китерелгән. Ялны оештыруны балалар белән эшләүче оешмалар контрольдә тота. Тәрбия шартларын, Роспотребнадзор критерийларына лагерьлар ничек буйсыналар, шул мәсьәләләрне тикшерәбез әлбәттә. Һәм инде менә бу җәй ялы башланыр алдыннан безнең депутатларыбыз кайнар линияны оештырдылар региональ җәмгыять кабул итү пунктында. Һәм шушы мәсьәлә буенча ата-аналар тарафыннан күп кенә сораулар килде безгә. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Татарстан, Башкортстан парламентарийлары Нефтекамск шәһәрендә милли мәдәниятләрнең рухи яктан һәм халыклар традицияләрен үстерүдәге роле турында фикер алышты. Профильле комитетларның уртак утырышында мәдәниятләрнең күп төрлелеген ничек саклап калу юлларын җентекләп анализладылар. Очрашуда Татарстан һәм Башкортстан парламентлары рәисләре Фәрит Мөхәммәтшин белән Константин Толкачев катнашты. Нефтекамскида 60-тан артык милләт вәкиле яши. Күпчелеге татарлар, руслар, башкортлар, марилар. Татарстандагы кебек мәдәният ара багланышлар һәр вакыт милли сәясәтнең нигезе булды. Шәһәр паркында милли калейдоскоп фестивалендә халыклар мәдәниятен, гореф-гадәтләрне, телләрне үстерү турында фикер алыштылар. Милли мәдәни үзәкләр көнкүреш үзенчәлекләре төрле һөнәрләрне аш-суны тәкъдим итте. Аларга берәү дә битараф калмады. Парламентарийлар хәзерге милли мәгариф турында башкорт гимназиясе педагоглары белән сөйләште. Белгечләр белем алуда тигез шартлар булдыру, туган телне тирәнтен өйрәнү мөмкинлеге белән таныштырдылар. Укытусыны, мәсәлән, мине дикторды, тыңлайлар. Татарстан һәм Башкортстан парламентларының мәгариф һәм мәдәният буенча комитетлары бер ел элек республикабызның Актаныш районында очрашкан иде. Ул чакта сүз туган телнең мәдәни багланышларын үстерүдәге роле турында барды. Бу юлы милли мәгариф буенча закон чыгару инициативаларын федераль дәрәҗәдә үз вакытында бергәләп күтәрергә, гастрольләр, театр турлары, иҗади проектлар алмашуны дәвам итәргә килештеләр. Эти вопросы, они неснимаемы с повестки дня. И сегодня идет живой разговор, знаете, профессиональный разговор среди депутатов, прибывших сюда на гостеприимную башкирскую землю. И я думаю, мы насыщаем друг друга формами, методами дальнейшей работы. Мы живем не в вакууме, мы живем в конкретной среде. И в этой среде мы должны выстраивать такие отношения, которые будут интересны, комфортны тем этносам, которые проживают на наших территориях. Наши республики, они характерны тем, что во многом имеют общую историю, общий язык, культуру и, наверное, общее видение перспектив своего развития.
Константин Толкачев Татарстан Дәүләт Советы комитеты рәисе Айрат Зариповка Башкортстан парламентының мактау грамотасын тапшырды. Предложение проводить такие встречи чаще и с участием других комитетов. Я считаю, что это здорово, потому что это близкая нам республика, близкий нам народ. И чем лучше мы будем знать друг друга, мы будем лучше понимать. И это даст толчок к развитию и Башкортостана, и Татарстана. Парламентта матди булмаган мәдәни мирас турында республика законнары кабул ителде һәм эшли башлады. Мондый документ федераль дәрәҗәдә дә әзерләнә. Этно-мәдәни сәясәтне гражданлык җәмгыяте институтлары да гамәлгә ашыра. Биредә Халыклар ассамблеясы, шулай ук Татарстан һәм Башкортстанның дуслык йортлары аерым урын алып тора. Это одно единое культурное пространство. И когда мы сегодня здесь разговариваем о проблемах и татарского, и башкирского, и других народов, которые здесь проживают, на самом деле это проблема даже не регионального уровня. Мы обсуждаем, как решить эти вопросы, наверное, во многом даже в масштабах нашей страны. Мондый форматтагы очрашу соңгысы түгел. Актаныш районы җитәкчелеге Түбән-Кама һәм Краснокамск районы башлыклары белән килешүләр имзалады. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Башкортстан. Бөгелмәдә торак төзелеше һәм инфраструктура үсеше буенча парламент комитетының көчмә утырышы узды. Анда транспорт министрлыгы, пассажирлар йөртүчеләр оешмалары, муниципалитет вәкилләре дә чакырылды. Депутатларны сайлаучыларның наказлары үтәлеше дә кызыксындырды. Узган 2 сайлау алды кампаниясе барышында булачак депутатлар адресына Татарстанлылардан 8 меңнән артык мөрәҗәгать һәм сорау керде. Нигездә алар төзекләндерү, ишек алларын яңарту, торакларны капиталь ремонтлау һәм юлларны карап тотуга кагыла. Парламентарийлар республика хөкүмәте белән бергә әлеге мөрәҗәгатьләрне үтәү буенча юл картасын кабул итте, күбесе инде тормышка ашырылган. Бөгелмә, Лениногорск һәм Әлмәт районнары вәкилләре проблемаларны хәл итү буенча юл картасын үтәүнең барышы турында сөйләде. Татарстанның күп кенә шәһәрләрендә пассажирлар йөртүне оештыру җитди мәсьәлә булып тора. Әлеге проблеманы республиканың яңа законы хәл итәргә тиеш. Комитет аны Дәүләт Советының якындагы утырышына кертергә әзерләнә. Парламентарийлар автомобиль юллары һәм шәһәр төзелеше эшчәнлеге турындагы закондагы үзгәрешләр турында да фикер алышты. Татарстан министрлар кабинетында ел сайын үткәрелә торган «Созвездие йолдызлык эстрада сәнгате» республика телевизион яшьләр фестивале лауреатларын бүләкләде. Лауреатларга 41 дәүләт стипендиясын премьер-министр урынбасары Ләйлә Фазлыева тапшырды. Исегезгә төшерәбез, быел фестиваль 22-нче тапкыр узды. 12 июньдә Россия көнендә Казан Кремлендә фестиваль лауреатларының йомгаклау концерты була. Депутатлар Татсех Медфарм предприятиесендә булды. Алар республика өчен уникаль булган халыкны медицина препаратлары белән тәэмин итүнең торышын карады. Закон чыгаручылар үзләре дә тәкъдимнәр кертте. Саклау чаралары һәм дару препаратлары. Татсех Медфарм республика өчен уникаль фармацевтика оешмасы Татарстан хастаханәләре һәм даруханәләре өчен чираттагы продуктларны әзерли. Мы сегодня сами убедились. Без предприятие мисалында барлык складларда дару препаратларының җитәрлек булуына, ел асагына кадәр халыкның дарулар белән тәэмин итеп булачагына үзебез инандык. Хәер, эш складларда гына түгел, мондагы схема Россиянең күп кенә төбәкләре өчен уникаль. Ул көнбатыш санкцияләренә нык каршы тора. Шуңа күрә депутатлар бу тәҗрибәне федерациянең башка субъектларына да таратырга тәкъдим итте. Отдельному лечебному учреждению очень сложно спрогнозировать. Айрым дәвалау учреждениесенә иртәгә нинди авыруны дәваларга, нинди дарулар кирәклеген чамалауы авыррак. Татарстанда эшләүче системаның өстенлеге нәрсәдә? Препаратлар бер урында җыелган. Аларны кирәк вакытта төрле урыннарга бүлеп таратуны оештырып була. Бу бик файдалы тәҗрибә. Тагын бер уңай тәҗрибә. Татсех Медфарм базасында җыештыру даруханәсен төзи башлаганнар. 10 лет назад отменили вообще любое производство в производственных аптеках. 10 ел элек мондый даруханәләрдә теләсә нинди җыештыру туктатылды. Дарулар айрым формалар җитмәү проблемасы килеп чыкты. Сәнәгатьтә проблема туды. Бу җыештыру табышлы түгел, бәяләр арзан, дарулар күп кулланылмады. Ветеринария препаратлары белән дә проблема бар иде. Дәүләт Думасы депутатлары мондый җыештыруны кабат торгызу инициативасы белән чыкты. Закон проекты беренче укылышта тикшерелде. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.
Біз Русфонд Хайрия жәмғияты білән ауыру балаларға buluşu акциясын дәвам итәбіз. Әлмәттен 3 яшьлек асыл котлаулы операциялар кешірген. Қызның тәнендә зур миң, аның яман шиш белән ауыру куркынычы бар. Израиль табиблары қызның дәвалауны дәвам итә. Тик операция бик кыйммәт тора. Когда малышку перенесли уже в палату ко мне, когда я ее распеленала, я вот увидела большое темное, достаточно, почти черное пятно, которое полностью закрывало спинку. Кызның аркасында зур шеш барлыкка килгән. Аның яман шешкә әверелү куркынычы зур ди табиблар. Сама не знала, что делать. Башта үзем дә куркып калдым. Аны тергәндә авыртмый микән дип шикләндем. Шулай узар дип өметләндем. Хәзер менә аның гомерен саклап калу өчен катлаулы дәвалау курсын узу кирәк. Асылга яшь ярым чагында аны Израиль табибларына күрсәтү мөмкинлеге барлыкка килә. Кредитка акча алып Израильгә барганнар. Беренче этапта 1000 шешенең 40% алганнар. На консультации изначально профессор нам сказал. Консультациядә табиб миңне бетерү өчен 3-4 этап кирәк булачагын әйтте. Соңгы этап калып бара. Вакытында операция ясатмасак, миңнең яман шешкә әйләнүе ихтимал. В июле этого года клиника Хадас. Июль айында Израиль клиникасында чираттагы хирургик операция ясарга тиешләр. 1000 шешен тулысынча алып бетерергә ниятлиләр. Кызны шеш әлегә борчымый, ул рәхәтләнеп уйный, рәсем ясый, курчаклар урынына машиналар белән уйнарга ярата. Кече автопаркында янгын сөндерү, полиция, ашыгыч ярдәм күрсәтү машиналарына кадәр бар. Операция 3 миллион сумнан артык тора. Аның зур өлешен иганәчеләр биргән инде. Тагын 338 мең сумга якын акча кирәк. Гаиләдә әтиләре генә эшли, акча җыю мөмкинлеге юк. Кызга булышу өчен 5542 номерына дети сүзе белән СМС хәбәр җибәрергә мөмкин. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Катерина Машинцева, Илнур Залятов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.